Не пропускайте. Бүгінгі акциягә килүчеләр арасында танылган шәхесләр дә шактый: депутатлар, артистлар, спортчылар, җитәкчеләр. Кем булуларына карамастан, барысына да шартлар бер. Бердәм дәүләт имтиханына телефон һәм башка чит предметлар алып керергә ярамый. Бланк ответов номер 1. Барысы да бердәм дәүләт имтиханындагы кебек үк аудиторияләрдә видео күзәтү җайланмасы урнаштырылган. Шуңа кемнеңдер ярдәменә өметләнү урынсыз. Мәктәптә алган белемнәргә генә таянырга кала. Арада бердәм дәүләт имтиханын күптән түгел генә тапшыручылар да, аны үз гомерендә бөтенләй бирмәүчеләр дә бар. Мәктәпне күп еллар элек тамамласак та, күп нәрсә таныш һәм ул 3 сәгать бирелгәч бердә куркыныч түгел кебек. Бары тик дәресләрне калдырмыйча, укырга, тырышырга, һәм инде үз белемеңне арттырырга ул тормышта әлбәттә кирәк. Вакыт җитмәде, дөресен әйткәндә. Ләкин мин бер әйберне аңладым, әзрәк бош ми эшли икән. Бары да искә төшерергә кирәк. Кул төбендә калькулятор булмагач, телефон булмагач, авыррак әйбәттә, кулсыз сыман. Биреп чыктык, алай бик каты авыр булмады. Кайбер биремнәрне белдем мин, кайберләрен бер секунд кан идем. Ландыш Нәҗипова ата-аналар арасыннан әлеге чарага беренчеләрдән булып кушыла. Узган ел улы мәктәпне тәмамлаган. 2 кызы әле кичкенәләр, ләкин бердәм дәүләт имтиханы кагыйдәләрен белеп торып комачау итмәс ди. Мин үзем беренче биргән булганга шулай дулкынлангандыр инде. Гәрдә күбрәк күрсәгәндә алай куркыныч түгел. Чыгарылыш сыйныф укучылары математикадан бердәм дәүләт имтиханын барысы да бирә. Шуңа әзерлекне көн сайын алып бару кирәк. Әтиәниләргә, менә безнең укучыларга шушы имтиханга ничек итеп әзерләнергә, аның ничек итеп үтәргә, ничек итеп керергә күрсәтү. Гомумән бер генә сүз белән әйткәндә, ул әтиәниләрне имтиханга әзерләү. Бердәм дәүләт имтиханын ата-аналар Татарстандагы 48 мәйданчыкта 15 апрельгә кадәр тапшыра ала. Анда катнашу өчен үзең яшәгән районның мәгариф бүлегенә мөрәҗәгать итәргә генә кирәк. Бер ай эчендә аңа 1200 ләп кеше кушылыр дип көтелә. Руслан Сыдинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.